Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Liş şehidi indallahi sebu hisan. Şehit için Allah'a, Allah kar Allah'ta jidi nersi ezirlenip kıyılgan. Birincisi, yugfiru lehu, yugfiru fi evveli defaatin min demihi. Birinci, birincisi, onun kuanı şığa başlağı bilen, onun günahları gafi Икенчесе яра мақадаху мин ал Хам ул улу белән, ул вафат булу булу белән аңа аның дәннәттәге урыны күрсәтәчәк. Өченчесе юджару мин газабил қабр. Қабр. Бу кеше шушы шахид қабр қабр газабыннан имин булачак. я ямну минал фазагил

Бу шахид. Бу куркудан эмин булачак. 5-нчىسى юдагу гала росихитта джун, тажул ва кор. Аның башына хурмат тоҗы кертеләчәк. Таж, ягъни корона,

һәм бу шәһид 72 хур кызны иләндерләчәк. 72 хур кызны иләндерләчәк. һәм 7инчсе охыргысы яшфау фи сабарина мин ал һәм қиямат көндә Аллаһ бу шәһидкә үзеннең 70 якын якин кешесенә, ягъни туганнарына, дусларына и трвяр рөхсәт и бу кше өзнин 70 туанына якынларына шәфагать ише булачак